Кичләр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең менә нәкъ шушы минутта Без ТВ телеканалында өр-яңа тапшыру башланып китте. Ул тапшыру безнең туры эфирда бара һәм онлайн режимда. Минем белән бергә бүгенге тапшыруның алып баручысы минем хезмәттәшем Фәнил Ваккасов булачак. Фәнил, син мине ишетәсеңме, күрәсеңме? Ишетәм, хәерле кичләр. Мин өйдә. Айгөл студияда, ә мин өйдә. Сәлам. Әйе, без барыбыз да өйдә. Безнең тапшыруыбызның кунаклары, алар белән таныштырып китим әле хәзер. Татар сәнгатенең асыл егете, иң талантлы җырчыларның берсе Филүс Каһиров. Филүс, хәерле кичләр. Сәлам. Хәерле кич һәммәгезгә дә. Мин өйдә. Аллага шөкер, барыбыз да өйдә, миннән башка, мин генә студияда. Һәм инде безнең иҗади җырлы гаилә, бик күңелле гаилә, Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах. Хәерле кичләр. Берәр сүз әйтегез инде. Әйе, музыка белән исәнәште безнекеләр. Инде тагын бер кунагыбыз, безнең бик креатив, бик актив җырчыбыз, популяр эстрада җырчысы Лилия Хайруллина. Хәерле кичләр. Фәнил, иң беренче сорауны син бирсәң, мин бик шат булырмын. Җырчыларга шундый сорау бирәс килгән, менә шушы үз изоляция вакытында көнегез ничек үтә, бер 5-6 сүз белән генә әйтеп битегез әле. Торасыз, аннары ничек бара? Иң беренче Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бахка бирәбез бу сорауны. Тагын бер барчагызга ялкынлы кайнар сәламнар, хәерле кичләр. Без торабыз, башта уянабыз, аннары торабыз, аннары җуынабыз, ашыбыз эчәбез дә чыгып китәбез. Кая чыгып китәсез? Сез үзегез белән яшәсез. Бакчага. Ничәдә торасыз? Юк инде, үзгәртеп күршеләрдән пока снимай дип торабыз. Ничәдә йокыдан торасыз? Ничәдә ятуына карап. Хәйләкәр син. Соң арада кинолар карый башладык кич белән. Шуңа соң ятыла, соң торыла. Шул. 9-дан да иртә торган юк. Йокы туйдырабыз, Аллага шөкер. Йокы симертәсез. Рәхмәт, Лилиягә күчәбез. Лилия, синең ничек үтә көнең үз изоляциядә? Instagram'dan күрәсездер инде. Төрле видеолар төшерәм. Әни белән берлектә. Еш кына һәм шулай ук уянабыз, торабыз, ашыйбыз, пешерәбез, ашыйбыз, пешерәбез. Инде киңәя башладык бугай. Мин там карантин бетүгә, идән тәгәрәп чыкмасам ярый. Лилия, ничә килога тазардың? Ничә килога белмим, тик джинслар инде тыгызрак утыра башлады. Шуның өчен бик кайгырам. Бу кемдә зарап ясый торгач. Ой, бу өйдә утыруның менә хатын-кыз өчен шул бер ягы бар, шул инде менә көне-төне пешерергә кирәк. Һәм мин үлчәүдән әйләнеп узам, үлчәүгә басырга куркам. Гүзәл, син шулаймы? Үлчәүдән карап түгел, менә джинсларның киемнең ничек тотуыннан карап беләм, тазарганмы юкмы икәнне. Мин дә бүген кышка сыйдым шалбарыма. Менә болай итәсе килә. Филүс, синең көнең ничек уза? Ну, көннәребез безнең барыбызның кыда ошагандыр инде ул. Шулай ук, иртән торасың, нәрсә дип әйтим, хатын-кызлардан гына түгел инде, хатын-кызлар гына ашарга пешерми, менә күреп торасыз бит инде. Илназ да пешерә, мин дә пешерәм. Күреп тора бит Instagram'да. Шуңа күрә нормально, түзәбез инде. Дөресен әйткәндә, хәзер бик күп дуслар белән очрашып, аралашасы килә. Теге онлайн гына сөйләшү үзе бер төрле ни бит инде ул. Тере килеш булмагач түгел. Филос, әле ул теге нормаль яшәп башласаң, онлайнда үзелеп куя тагын дигән. Әйе, теге интернетта тупик итә башлый. Шуңа күрә булай аралашканда бит инде анда кеше үзе генә тупик итә инде, булай. Анда проблема юк. Әсендереп куялар. Вот, шулай инде, шулай үтә саф һавага чыгып керәбез, теге без шәһәр эчендә булмагач инде, менә Аллага шөкер, менә бу төзелеш безнең булгач, монда балаларга да теге ишек алдына тирәсендә чыгып, урман тирәсендә дә йөреп керәбез. Моның өчен башка сукмасалар инде безнең, монда инде алай
Адресың айт хәзер килеп җитәләр. Юк, инде аннары соң бит инде ул самоизоляция булмый, бөтен кеше Филюска килсә. Әйе, шуңа күрә. Филюс пример деген. Сен сен алда бу нинди төзелеш бу сен? Кайда утырасың менә хәзер? Давай, әйтәл, нәрсә төздең ди? Бу инде әлегә йорт түгел, бу инде мунча белән барбекю берләштерелгән шундый ничек дип әйтим, бер бина. Аның эчендә ял итү бүлмәләре дә бар. Менә әлеге бүлмә күреп торасың инде, монысы барбекю бүлмәсе, мунчасы бар. Күрсәтеп чык. Ай, Илназ, бик хәйләкәр син, менә барып карасың самоизоляция биткәч. Әйе. Ну, Казаннан бер 30 чакрым читтә икән. Аңлашылды, рәхмәт. Менә күрәбез әле Лилиядә нидер бура эчендә. Рами. Мин авылда, шулай ук инде бер 27-28 көн. Хәзерге вакытта утырам шулай ук ял бүлмәсендә. Бер кеше дә комачауламый, тыныч, сөйләшергә уңайлы. Сен шулай авылдаймы бит? Авылда, иә. Аңлашылды. Илназ, сез кая утырасыз? Біз диванда пока. Аңлашылды. Бездә диванда, өйдә. Артта алып килдек инде кешегә теге. Бу теге дусларның өйләре без снимать итәбез просто. Картина алып килеп элеп куйдык. Ну, как будто үзебезнеке дип чувствуем инде. Аңлашылды. Дуслар кая? Дусларыгыз кая бу вакытта? Дуслар, алар үзләренең каядыр өйләрендә тоже. Юк, сез Алар безнең квартирада дин. Туктале, Илназ, сез бит инде үз йортыгызга күчтегез. Сез әллә йортыгызны алыштырып торасызмы шулай күршеләр белән алышынып? Күчтек, ярый әле әби белән бабай бар, үй салып биргә, менә алар салып биргән өйдә торабыз. Шулай менә. Яхшы. Әйтегез әле, менә бит инде 20 көннән артык хәзер күбебез өйдә утыра. Сез өйдә вакытта нинди еллар буе эшләмәгән, башкармаган нинди эшләрегезне эшләп өлгердегез? Филюс. Инде эшләр, мин дөрес әйткәндә бер китап укып чыктым. Күптән китапка тотынган югы. Хәзер тагын берсен башларга җыенам, ансы инде Әсгар Абый Шакировның Язмыш дигән китабын укып чыгарга ялла бирсәм. Ансы бер эш, монда ишек алдында булган эшләр тазарту буенча инде нинди шүпләрне яндырып анда каядыр урнаштырырга дигәндәй. Менә шундый Нәрсә? Булай киләчәккә планнар төзеп инде барыбер без бит киләчәкне барыбер якты итеп, матур итеп күрәсебез килә. Ярар, монысы инде эшләгән эшләргә керми әле. Гүзәл, менә син хатын-кыз буларак, мин инде хатын-кызны күбрәк аңлый бит. Нинди еллар буена йөреп аткан нинди эшләреңне башкарып чыктың шушы көннәрдә? Еллар буена иелеп яткан дип әйтеп булмый инде аны. Еллар буена иелгән майда жуадрик өйне, мәсәлән. Һәр җылыткач, ничектер май башында жуадрик. Хәзер теге изоляциядә булгач, бүтән шөгыль юк бит инде. Өйне жудым, икенче этажны. Һәм шушы уку башланганчы вакыт күбрәк, но менә уку дистанцион уку башлау сәбәпле беренче этаж жуылмыйча калды. Чөнки уку дистанцион бик күп вакытны ала. Әле Лилия белән Филюсләр әле буны белмиләр. Лилия, менә Баклар тупийтә башлады. Лилиядан сорыйга әле Хәйруллиндан. Лилия, син әниең белән бергәме соң хәзер? Чөнки Инстаграмда еш кына сезнең менә кызыклы видеоларыгыз әниең белән бергә бара. Мин хәзерге вакытта әнем белән, без монда күп гомумән туганнар белән дөресен әйткәндә, бөтенегез бергә җыелдыгызмы? Самоизоляция. Бергә тотмыйбыз. Мин инде шәхси тормышымда күпме яратмыйм, белгәнегезчә, шуңа күрә кайбер кешеләр аптырыйлар, син бүлгәнмени самоизоляциядә дип, яисә әниең белән генәме дип. Шуңа күрсәтмәгәнгә инде шулай тоела. Булай менә әни миңа булышка, мәсәлән, үземә килгәндә мин гадәти эшләр белән дә шөгыльләнәм. Мин гомумән авылда күптән тормаган кеше. Шуңа күрә мондагы эшләр минем өчен гадәти түгел һәм аларны эшләргә туры килә. Нинди гадәти булмаган эшләр башкардың? Менә өйләрне, мунчаларны җудым, әйме? Аларны анда герметиклар белән эшләп, инде без өйне җылытабыз, эшлибез. Мунчада шулай ук эшләр башкардым. Наличникларны буядым, әйме?
Tag'ın narsalar. Uylarni yuvdik endi, terazalarni yuvdik, ishdan tashlan, men aytam bir kundan bir to'xtab qolmadi bu endi hozir. Aha. Shu vaqtda mana shu ishlarni men boshqaram blogerlik ishi bilan birgalikda ularning ishlar boshqargan ishda qiziqib ko'rsatirga tirishdim. Ko'rasizlar endi Instagramda bo'lgan hatlik. Hozir men yigitlardan so'rayman, bizning Liliyaning Instagramga qo'ygan biror videosi azirmi ekan, bo'lsa ekranga berib, bizning tomoshachilarga ko'rsatib ketingani. Azirmi yigitlar? Sana? Liliyaning Xayrullaning Instagramda borgan blog, ul bizning bek kuchli bloger. Liliya Vayner aylandi hozir. Yozmasin qaraymiz. You may not use your cell phones or other electronic devices until we have reached the gate. Kızım, kız juvası var git hele. İşleysen sen. To'xta endi video tushirayim bir. Mana ko'rug'ishi Filip Sakirov, Oygul Nabilov, Fanil Vakkazov, Liliya Xayrullina. Ilnaz bak telefon bilan сөйләшә. Ilnaz baq topshiruvni olib bora. Mana Liliya bizning shulay bek aktiv ravishda kun sayin nindi da bo'lsa qiziqli videolar tushirib turadi har vaqt Instagramda. Umuman kreativ kishi endi bizning Liliya shunday zamoncha bek qiziqli etib tushira ol videolarni. Aytingiz hali tag'in bir so'rov Fanil, men beraymi deb tag'in bir so'rovni beraymi? Mana shu samoizolyatsiya vaqtida nindi da bo'lsa yangi hunar o'zlashtirib ulgurdingizmi hali birarigiz? Men ilgirdim. Söyle İlnaz. Nishalaman men. Yo'q. Stolishni yasadang. Men Svarka bilan bir qatı o'ynay boshladim hali bu arada. Qiziq degan. Svarka bilan qiziq. Men seni shunday bir qora bitlik bilan ko'rgan edim. Men ani o'ylagan edim bu samoizolyatsiyaga maxsus tigi saqlanuv bitligidir deb. Ikki variantga men aning bilan kibitga boram, ham mana bor ekan bunda nima vaqtiyatlar. Narsa var etib ulgurding endi? Menmi? Ayya. Mana yasaganim ham, andan so'ng bugun mana matashadirim shunda ne? Mangal yasagan. Mangal. Shep. Tag'in birarigizning yangi hunari tudimi, bormi? Filuz. Çok. Bunda bulay deb aytira kerak endi. Bir topqirda ishlab qaramagan biror ishni ishlab qaradimmi deb mana shu. Filuz aytib endi, ne deydi deb, butun shukni tutib jandirdim deydi. Bir taqırda yandırmağınlarda yandı deb aytırga tirisiň endi. Hayır. Ya eller indi gadat mesela barsa da gadat iş dursun aytan. Avulda o'sgan kishi bir ko'p. Hayır, avulda barsında ko'rib istik bitinde şuna shaharda tug'ib o'sgan bo'lsang joysiz bo'lar balki. Men de jir kishisi deb aytaman o'zimda jir kishisi baribir jir tortab etindi o'zina. Avulda o'sgan yigitga Uramda, salqin uramda, kirdimda jalga, shunga adrak qizargan. Sen aytganlar ne qizarding deb. Ne qizarding deb so'raylar. Liliyadan so'ragan, endi biror o'zi ishlamagan ishni ishlab qaragan ekan. Aytdingmi u avulda? Bunda zubachistkani aylantirga öğrendim. Magnetlandim. Qo'yasan, urasan, usta aylana propeller qilib. Ayda azranator ko'rsatirsan. Hozir yo'q shu zubachistka, Instagramga kirib qara olasiz. Reklama ketdi, reklama. Ilnaz bilan Go'zalga bir so'rov berasi kelgan edi. Mana bu izolyatsiya vaqtida necha topqir to'lashirga ulgurdingiz? Narsa ishlashirga? Necha topqir to'lashirga ulgurdingiz? Aytmasin, ağır söz aytmasin. Uslashamiz-da, shundoq uslashamiz-da. Qarag'izali sizga shunda so'rov berasim keldi. Güzel, İlnaz, siz bitinde hozir birda ayrılışmısınız Gilbirge. Bulayda siz umuman Gilbirge endi. Ammo lekin samoizolyatsiya boshlangancha hali ayrılışib turgansizdir, azmi ko'pmi, qaysizdir bir yoqqa ketib, qaysidir boshqa ish bilan boshqa yoqqa ketib deganday. Mana hozir siz Gilbirge 4-ni olib qaytarga planlashtirasizmi? Elektra şu samoizolyatsiyada turgan kibik turamiz mana. Shulay bilay. Demak, 4-ga planlar yo'q hali. Yo'q, planlar yo'q. Men Yo'q, planlar yo'q. Men qarshi turgan. Yo'q. Chiqan yo'q birdan, chiqan yo'q. Filuzga, bu so'rovni Filuzga yo'naltigan. Filuz, sen necha
Bağlar bilen, İlmir bilen bulay uzak birge turu bilen indi özgürüşler getirdi mi? Şahsi turmuşta. Привет, привет. Biz bitinde şundan da mına İlnaz da güzel de gel birge bitinde. Bizim de kubisinde şolay. Biz bitinde konsertlar bilen de birge yürüyüz o direktör menajerçi de aytdı. Birge şuna göre bu indi şolay no 24 saat boyu iş hatta boyu birgelep mana bir binada o'tirgan yo'q ya. Bu endi yangilik, aybi. Lekin oldanoq сөйләшеп qo'ydik Elmira bilan. Men aytam hozir bizga biroz непривычный не башлана, гадәти булмаган turmush boshlanib ketacak. Oldanoq shuni сөйләп qo'ydik. Agarda nididir tege rizasızlık ko'ngilda tuva ekan, shundoq uni bitirishga tirishishga kerak. Chunki hozir bik durust aytganda bik опасно bu oy bilaymi? Qizib ketsang, talashib ketsang, al bitali hat talashdan qo'yashib ketasan. Bunday ketirga yaramay. Ali Allohga shukr talashgan yo'q. Aytkalashgan bor bir ikki so'z. Alay zo'rdan zo'r talashgan. Ilöz, tag'in bir bina, o'zing aytmoqchi tag'in bir zdание yasab qo'yasan, shunda chiqib kirasan anlari. Garaj. Нәрсә ди? Men aytam, mana senga motivatsiya. Әйе, мотивация точно менә бит. Bir yıl salып qo'yырга. Инде Лилия, менә синнән сорыйсым килә. Син һәр вакытта да бит инде гел үзең генә бөтен җирдә. Синең балаларыңда күрмибез. Менә Гүзәл, Илназ, анда Фирусның һәр вакытта да гаиләсен без һәр даим күреп торабыз. Инстаграмда балаларның тормышында дигәндәй. Менә синең без гел ялгыз кияүдә булмаган кыз дип кенә белә. Күп кеше миңа калса, чөнки син бөтенләй дә гаиләңне күрсәтмисең, иреңне күрсәтмисең беренчедән. Балаларыңны күрсәтмисең. Яры единственный бердән бер әнеңне күрсәтәсең Гөлдания Хәйруллина. Чөнки Гөлдания апаны булай да бөтен кеше белә инде. Менә хәзер сөйлә әле безгә. Ник аларны күрсәтмисең һәм алар кайда? Алар синең белән бергә яшиме? Айгынның әйтәсе килгәне, сен иреңне күргәнең бармы дип. Әйе. Әйе. Сорау инде миңа карата Инстаграмда да күп бирәләр бу сорауны. Менә сөйләмә шул, белмим ничектер, менә шунда установка куйдым дип әйтим, миндә табу минем өчен, менә сөйлисе килми, шәхси тормышым турында. Ничектер, мин бит инде медиа кеше дип әйтимме, аннан кала, менә шәхси тормыштан кала, минем башка күрсәтер әйберләрем бар. Мәсәлән, иҗатым бар, менә шу блогерлык шөгыльләйме. Шуңа күрә ничектер мин сикләп үтәм менә бу теманы. Барысы да минем турында булышылган кешеләргә, гаилә турында әйтәсем килә, барысы да яхшы, Аллага шөкер. Шуңа күрә бер борчылмасыннар иде. Рәхмәт кайгыртканнары өчен, сораулары өчен. Син бит менә бик еш Инстаграмда бик еш синең видеоларың була. Әмма ләкин ничек син балаларыңны күрсәтмичә калдыра аласың? Алар синең берничек тә экранга кирмиләрме ялгыш кына да? Яисә сезнең синең блогерлык өчен аерым студияң бармы әллә? Менә шулай килеп чыга. Ничә яшь балаларыңа? Сөйләмим. Балаларың турында әйтеп кит инде. Bir сорау бирсәм ярыймы? Фәнил. Нишләп син шулай менә үзеңнең семьяңны балаларына күрсәтмәскә дигән фикергә килдең? Берәр инде күңелсез хәл булдымы әллә? Минем уйлавымча, һәр кеше өчен бу инде индивидуаль сорау, ул һәр кеше индивидуаль кабул итә. Әлбәттә, мәктәп елларында булганы булды шундый хәлләрнең, мәсәлән, бөтен кеше белә икән, синең инде егет белән йөргәнеңне берәр кеше кысладагы начар хәлләр килеп чыга. Ничектер болай яшәүе тынычрак, минем уйлавымча. Һәр кешенең хакы бар. Менә күрсәтергә, күрсәтмәскә. Шуңа күрә менә минем фикерем миңа карата шундыйрак. Кешеләр аңлар дип ышанып калам. Бәхет тынычлыкны ярата дигән ни бар, сүз бар. Шуңа күрә мин шушы сүзгә ышанам. Без синең фикереңне кабул итәбез, рәхмәт, бик зур. Лилия, шулай да балаларың турында гына әйтеп кит инде. Менә ничә яшь синең ике балаң бит инде, малаймы, кызмы? Әйтеп кенә кит. Бәлки бахлар сөйләр балалар турында. Аларның җегетләрен без беләбез. Менә күрсәтәм. Әйе. Гүзәлне күрсәттең. Бак китте малайларны алып килергә. Әйе. Нәрсә күрсәтергә? Малайларны. Нәрсә? Әллә нәрсә күрсәтергә кирәк түгел. Килегез әйдә, берәм-берәм.
Так, первый. Исәнмесез? Әйбі ұлы жігіт. Уртаншысы? Ана шәбитіп баянда ойнай тұрғаны қойсың әлі. Менә. Киләйде. Ким Марсель? Килинде. Марсель уялшан, миңа ошаган кичкенәсе. Марсель, күрен инде бізге. Нинде апайларга сәлам әйтәбез. Ялан. Бір сұрау берес келем, зор малайымның көрген бар, Инстаграмда баянда ойнағанын шақты яқшығына ойын. Ол өзі қызықсынды ма, әлі сен етеріп жібердің ма, әлі генларда бар ма? Айтып бит әлі. Сетіп жібердің ме деген болып айтып тұрам. Гені де бар. Гені да бардыр инде. Генісі да бардыр. Етіп те жіберген емінде. Ол мен дұрысын айтканда мен де музыка мектебіне ердім. Бірінші 2 жылында тілек берген ем. Андан соң чөтетігі тілек кемей баштады, но енді әтияне қаршында бәрібір әйбет болып қалып үшін музыка мектебін оқып бітірдім енді мен. Егітті өзінде тілек бар ма? Хамандаш болсын, сен тілекелейсің, түрткелейсің. Егітнің өзінде тілегі бар, Аллаға Сөйле шүкір. өзің, біздің сөйле. Өзі сөйлесін әлі, е? Жихалар, сәлем. Исәнмесез? Мен Фәнилә болам. Біздің яшырымыз сеңа. Тілегі бар инде бар. Миңа баянда ойнарға ошый. Сенің кішілері жырлатып қарағаның бар ма әлі? Сен кіші жырлата аласың ба? Әйе. Демек сен нотадан ғана түгіл былай да ойнай аласың? Әйе. Ненде күйлерін ойнайсың? Әнейме. Бергенсің сенің шыны жырлата ол миңа. Міне болыр ма екен қазір тұр эфирда шоны ішлеп қарарға? Бесправ, но көп ме төлейсіз? Картаңызға жіберіңіз, Зуберға. Бұл номерға теге картада номер yazылған, так что онлайн төлегіз дейсің мұнай? Әлбәттә, менә хәзер самоизоляция вакытында, шырында бит инде менә иҗат кешеләре гомумән эштән туктады, алар бөтенесе өйдә, гаилә белән, балалар белән яшиләр. Шуңа күрә керем юк диярлек күбесендә. Гомумән ире дә, хатыны да иҗатта булган кешеләрнең, аларның сәхнәдә эшләүче кешеләрнең бөтенләй дә кереме юк бит инде хәзерге көндә. Менә ул хакта да сөйләшеп алыйк әле. Ничек менә сез бүгенге көнне кичерәсез? Нинди дә булса күңелдә борчулар юкмы менә киләчәктән анда менә кайчан эш башлану дигән анда кайгырулар юкмы? Ничек итеп акчаны экономияләп яшисезме? Яисә нинди дә булса сезнең башкача керә торган акчаларыгыз бармы? Ничек яшисез, Филүс? Минем инде теге барыбер күпме дә булса сакланган акча бар бит инде. Ул инде кызганычка каршы бик күп калмаган иде. Күбесе эшкә дә кирип киткән иде. Шуңа карамастан, әле мин бит әле консерваториядә укытучы да булып эшлим. Шуңа күрә консерваториядан барыбер безгә зарплата килеп тора, штрафка килеп тора. Һәм дә инде минем хатын инде ул теге үзенең бизнесы белән дә шөгыльләнә бит инде. Әле Аллага шөкер, әле шул да бар дип торабыз. Шуңа күрә менә шушы акчаларга әле таянып яшибез. Алайса Аллага шөкер икән, Аллага шөкер икән. Гүзәл, Илназ, менә сез ничегрәк итеп тормыш кичерәсез бу көннәрдә? Безнеке бик авыр. Авыр сулап куйды Илназ. İpide suda oturan Filus'e kebek bizin zapaslar yok. İşlemiyoruz biz. Zarplata birgen kişi yok bizge. Bizge big ağır. Tizrek bu ayıbı. Tizrek ayı. Senin de bu ayıbı. Maşısı gile. Güzel, Илназ, sizden de bik жайлыгын айтырып кибеткә походларын ясыз икән. Без ул хакта менә сезнең Инстаграмда күрдек. Тамашачыларга да шуны тәкъдим итик әле. Бик кичкенә генә, әмма ләкин шуны хәлләтегә бик уңайлы транспортыгыз бар сезнең. Шул хакта егетләр видеоны куялырсызмы икән? Biz менә ул транспортны, bütün транспортны сатып бетереп шуны алдык. Экономиялеме? Хотя бы кибеткә нәрсә белән булса да барырга. Ага. Егетләр сездән мөрәҗәгать итә? Белмим, нишләп Илназ алай дип әйтәдер, мин инде Инстаграмдан карап торам. Тәмле итеп ухалар да пешерә, анда теге яхшы балыклардан тәмле итеп. Булган балык башы. Көн сайын шашлык диген әле син. Балык башы. Көн сайын шашлык диген. Егетләр видео әзерме?
balıklar çıkar. Bu bitinde tege ezrek kişi bular çisti ölüp bitmediler miken ölüp bitme tege islerini alsınlar diyen prosto bir birgine bu. Sen Aynen. taşadık sırası pişirdikte taşadık. Aha. Etlerge birdim yani. Bizning Ilnaz Bog ham Go'zal Idrisovaning kibitga yuri turgan transportlarini kuchatirga tilagan edik tomoshachilarga. Aydagiz, mana shu videoni qarab ketinglar. Alle buluş. Dostavki rüy narsalar qaytdingiz. Uning biratni olib bo'ldi bu qaysi. Ay Ilnaz. Ay Ilnaz aytgan bo'lasan, ipi bilan suvda turamiz deb. Bütün kuşan sorap çıkmış. Liliye'den de sorar gerek mi bu sorağını? Liliye'nin yaşayken. Akşası var mı iken Liliye'nin? Zapaslar jiyip koygan mı iken? Turmush yetarlilik bor, albatta. Ko'pmida bo'lsa zapaslar bor edi. Bundan qolay endi tag'in bir kiruv shig'anog'i bor. Ozgina bo'lsa da shunga ko'ra allani o'qsha to'zdirganda yo'q, chunki bir qo'y chiqmaysan, oziq-tulik olasanda, shu olgan aybingni oshmaysan. Xizmat yosatasi yo'q, ishlash yosatasi yo'q, bir narsa yosatasi yo'q. Shunga ko'ra onlar yo'q. Benzinga da ekonomiya. Akşa es tutulayın da anlamış yaşay. Bir koy yaşatmamış. Akşa es tutula. Grechka olib qo'ydik, ipi bor morozilnikda. Tuz bormi, tuz? Mana shu samay karantin boshlangancha endi bir ko'pdandan azizlana boshlagan edim. Bir necha kun magazinlarga chiqib, aybirlar olib, kishilar boshdan mendan kulaydilar. Durustini aytganda, bu mening intuitsiya bo'yicha aytgan aybir. Shunga ko'ra zapaslar ko'p, makaronlar da oldik. Bulay o'xshab turgan yo'q. Shunga ko'ra Sen olganga ko'ra bizga qolmadimi yalo? Aydan kibit kishtalari bo'shadi bir kun butunlay. Ne bu? Hazır bitinde oy boraşak baribir qo'yishlaringizdir kreditlarida borda ishlaydi. Alar bitinde baribir kvartiralar uchun kvartlatlar kreditlar olar kelmishi turmaylar. Yollarni kuzatib borasizmi? Davlat birinchilikdagi yordam turida sizlar ishonasizmi menga? Ishonmaysizmi? Bizga kelib yetirmikan, yetmasmikan? Mine eng qo'rqqanim tag'in may ayında da shu aytirib uyda o'tirasiz deb aytganlari osharga yo'q. Ilnazning butun qo'yg'isi osha. Go'zalanda kuni-tuni bitamni pishdi. Birinchi zarpatisi bor bir tane. Mana shuni da aytasiz kelar. Mana shu karantinda samoizolyatsiyada o'tirganda menga qolsa biz o'nglaymiz. Ko'pmi bizning ishlagan oqshamiz badrafga ketib boradi. Angladingizmi shuni? Mana biz ana tega g'alati turmushda biz ana sezmaymiz. Bir qarasang endi o'tiga albatta kishining oshisi kelar, ham yashaysi kelar. Ideologiya bir endi u har vaqtda. Evet. Onun bitinde şu ideologiyalar tag'in nechik kishining yo'qshiroq, kamliroq oshisi kelar, ham yo'qshiroq yashaysi kelar. Evet. Anladım. Kishiga все-таки oshov uchun bir ko'p aqshani to'zdiramiz ekan biz. Mana shunday natijaga keldim. Shu ana menda o'yladim, chunki mana ish bilan yurganda qo'yadir shabasin bitinde oshovaning balki shinaqda ko'p bo'lgandir, endi u vaqtda da bo'lmagandir, ammo lekin hozirgi kibik binani уже ko'rmayman. Ev? Nechik deysan, Ilnaz? Oshti kela boshladik. Uzoq bora topshiruv oshisi kerak deysan buni. Ozgina taqdim etaman sizga Bizim ay azir uyasın. Ay, menda shu aytmoqchiman, ozgina muzikal pauza yasab olaylik. Kamil bitadi. Aşağı turda çeşme gideli. Ayy. Kamil azir, hozir Anisin jirlata, jamoat eksklyuziv kadrlar. Buni boshqa bir joyda ko'rmaysiz. Alloh topshirdi. Hayda. Qo'shaverma. Hayda endi. Uyanan bir bahçe
Min siyahım Gözümün nazlarım Gözümden tanıyorum Bu işi senden Asabıma Gözümün nazlarım Gözümden tanıyorum Aferin. Hadi. Getirip bir kaya kuşapkanları yok yani. Sen bilasizmi Ilnas, mana televizorning ikkinchi yog'ida ko'pmi xalq hozirgi vaqtda kuchli deb qo'shyapti. Sen shulay deb ko'zalada, o'zingni sahnada kibir his et. Sog'indirdimi sahna? Sagındıra, bek nıq sagındıra. Aşısı kile. Shulay endi narsa bo'lsa-da, oshamasha yashab bo'lmaydi. Sahna kim uchundir bit endi rizq tobu, tüp xizmat. Aytыңыз әле менә, әгәр дә бу менә самоизоляция, татарчасын ничек булар дөресен әйткәндә, үз изоляция бит әйме? Әйе. Самоизоляция әгәр дә озакка сузылса, менә шундый сүзләрдә йөри бит инде, май буйда булыр, сабан туйларда булмас диләр бит инде. Бәлки без инде яхшыга йөрик, яхшыга өметләник, оптимист булыйк. Әгәр дә озакка сузылса, нинди дә булса яңа һөнәр үзләштерергә дигән планнар килмәдеме әле башка? Менә мин сварщикка өйрәнеп киләм инде җайлап. Әйе. Башкаларның ничегрәк планнары? Башкаларның зарплатасы килә бит. Илназ бүтүнүс өчен җавап бирде. Mesela men bloggerlik bilan shug'ullanaman. O'zimga kelganda. U distansion ravishda ishlarga mumkinlik beradi. U bitimga baribir ish, aning bilan shulay o'qishni ishlab bo'ladi. Shu vaqtda men programmada hozir montajlar yasashni izlashtiraman. Нәрсәләр ясауны? Montaj yasayman, videolardan montaj. Менә Instagramda сен блогер буларак, менә иң күп хезмәт хакын күпме булды, менә акча эшләгәнең бармы инде синең? Эшләгән бар. Иң күп алайны күп түгел инде, алай маны әйтәсе дә килми күпме икәнен. Мин хәзерге вакытта процесста дип әйтим инде, чөнки үсәргә кирәк, эшләргә кирәк. Ниндидер югары дәрәҗәләргә җиттем дип әйтә алмыйм. Эшләргә кирәк. Бу шулай ук, бу эш ул караганда гына бик җиңел кебек, кызык кебек, бик көч түгергә туры килә. Фантазия кирәк, түземлек кирәк. Җиңел түгел. Сәхнәдә эшләргә караганда авыррак дип әйтергә телисеңме әллә? Дөресен әйткәндә, бу әйберләрне чагыштыру дөрес түгел, чөнки бу төрле әйберләр һәр эштә минем уйлавымча үз авырлыгы бар. Һәр эштә үз авырлыгы бар. Шуңа күрә үзенең күңелеңә ошаган эш белән шөгыльләнергә кирәк. Андый эш белән шөгыльләнгәндә ул җиңелрәк тоела, ул авырлыклар да андый нык зур авырлыклар күтәреп тоелмый. Башкалардан да сорыйм әле, менә Instagramда блогерлык хезмәте ул нинди дә булса файда китерәме сезгә? Блогер булмагач әйтә алмыйм. Мин сварщик. Гүзәл ярар, гүзәлдән сорыйк. Ярдәм итә инде үзенчә, мәсәлән, аларга да ярдәм итә, үзеңә дә ярдәм була. Алар өчен ни өчен аларга реклама кирәк бит. Алар әле ачылып килгән, мәсәлән, яңа ниндер Кемнәр ул? салон красоты, мәсәлән, аларга кирәк реклама. Мин үземчә инде реклама ясыйм аларга. Алар инде миңа, мәсәлән, бу берәр нинди услугынымы я акчалата түлиләр, я инде шул услуганы эшлиләр. Бартер белән эшлисез инде. Әйе. Филүс, менә синең ничек уңышлар Instagram? Да, уңышларың бармы ниндидер? Дөресен әйткәндә, мин интернет кешесе түгел инде. Мин шул хатын әйтмәсә, бер нәрсә төшереп куй инде шунда Instagramга тамашачыларга бит, милләттәшләргә кызык бит инде дип, менә шулай дип әйтмәсә, мин һаман да куя алмыйм инде. Менә ниндидер бер Без икебез дә бер гаиләдән ахыр, бер әти балалар түгел микән без? Может быть, Сезнең бит географиягыз бик киң. Нигә алай дисең? Юктыр, булырга мөмкин түгел. Фирус, гомумән Башкортстаннан, син моннан гына бит Орша ягыннан. Лилия әйтте бит инде. Мин бит әйтмим. Лилия әйтте бит, шөгыльләнергә кирәк, үзеңә ошаган әйбер белән ди. Үзеңә ошаган эш белән шөгыльләнсәң, аның инде табышы да була дип. Менә аңлаштык инде, Лилия блогерлык белән шөгыльләнә, Илнар сварка киткән, Филүс әсин.
еш қана электро бирәләр иде бит инде. Әгәр дә җырчы артистлар сәнгать сайламаган булсагыз, кем булыр идегез дип. Мин гел әйтмидем. Мин әйтәм, бу иң мәгънәсез сорауларның берсе дип. Менә ничек итәсең димме? Шуннан да булмас диме, бу дөньяда бөтен нәрсә булырга мөмкин. Менә хәзер без артистлар безнең дөресен әйткәндә ни җырлый алмыйбыз, концертлар да юк, бернинди мәҗлесләр дә юк, бер кайда чыгышлар да юк. Менә шуннан да монда уйланырга хәзер инде вакыт, бәлки ниндидер һөнәрне үзләштерергә дип. Мин үзем менә бу очракта хатынга ышанам. Таянам дисең инде. Аның бизнесына ышанып ятам. Аңа ярдәм итә башладым. Инде теге круизлар буенча, ял итү буенча бу инде теге шул бизнес һәм шуңа аңа ярдәм итә башладым ул яктан. Филус, сиңа тагын бер сорау бирим әле. Менә син бит инде чынлап та мин үзем синең җырлавыңа искиткеч гашык кеше инде. Гомумән менә синең иҗатың ул инде безнең татар сәнгате өчен ул инде бөтен кешеләргә үрнәк булырдай. Синең җырлавың син бит әле җырчы буларак кына түгел, бик оста пародиялар да ясыйсың. Һәм әле син бик матур итеп нинди генә компаниядә булмасын, бик кызыклы, күңелле мәзәкләр сөйлисең. Сагындыңмы шул мәзәкләреңне? Сагынсаң безгә дә берне сөйлә әле. Яисә берәр пародияны күрсәт әле безгә. Филус. Теге артистлар көненнән бер өзек күрсәт инде, әйдә. Теге мәзәкләрне кайсысын сөйләргә ярый, кайсысын сөйләргә ярамый. Анасын Рөстәм абый Закиров әйтмәшле, без Филус синең белән шул сәхнә арты пародистлары инде. Анда теге безгә бик килешеп бетми ул сәхнәдән сөйләргә. Аны теге Данир Сабировлар, Рифат Зариповлар йөрсә инде. Без сиңа миңа килешмәй ул. Килешмәй диге. Шайрап. Менә бит. Ни булды дело? Аны инде Рөстәм Закировны иң яхшы күрсәтүче ул Илназ Бах. Ул аңардан да яхшырак күрсәтүче аны юк әле. Кит ана. Әйдәләр. Андан соң инде әле бер көнне карап торам. Салават абай Фатхетдинов тора иде интернетта да, андан соң миңа да шылтыратты да, Филус, я требую продолжения карантина, миңа бик ошибо. Кемгә ничек бит инде? Әйтәм, нишләп ошыйсың дигәч, Салават абай дигәч, менә ди күпме өйдә калган эшләмәгән эшләр башында эшләп бетердем. Аллага шөкер, бу кадәр ял иткән юк иде. Шул ди, әйтәм, менә шулай. Һәр нәрсәнең уңаягын. Миндә әлбәттә бездә Башкортстанда хәлләр начаррак, Татарстанда яхшырак диләр. Бездә юк, бездә начаррак. Мин идән чыккан юк. Кул шабыйга әле Филускә. Браво! Афәрин. Гүзәлнең дә мин бик оста пародиялар ясавын беләм, Гүзәл. Сәни белмәйдеңме? Мин менә беләм, шуңа күрә Гүзәл әйдә әле. Кем әлендә безнең Зөлфия Шакирова булып сөйләп күрсәт әле. Мин ул пародияны көнне-төнне күрәм. Сиңа түгел, безгә бит. Миннән дә бәхетле кеше юк икән, малай. Әйтә торган түгел, Илназ, без беләбез инде синең бәхетле икәнне. Миңа калса Илназ нәрсәләр әйтеп җибәрергә тиеш ул пародия килеп чыксын өчен. Әйе. Этәргеш. Көнне-төн иштәмисең. Хәзер барып киләм тиз генә. Кая барып киләсең? Адиника. Шкафка. Шкафка, Гүзәл. Гүзәл, күрсәт инде бер пародияңны. Булай резко гына чыкмый инде ул, мин оялам. Ул бит кызлар пати белән бергә гулять иткәндә генә чыга торган пародия. Син бик матур итеп Зөлфия апа булып сөйләп күрсәтәсең. Әйт әле бер генә Зөлфия Шакирова булып. Казановыл орасы, найдына барасы дип кенә җырлый. Менә бит. Син булдыра алмыйм дисең. Монда әле балалар мишәтли безгә. Безнең бит юк нянечкалар, Лилиянеке шикелле, балаларны карап тора торган. Безнекеләр монда торалар бөтенесе. Гөлдәния Хәймуллинны чакырыгыз. Безгә дә биреп торгыз, Гөлдәния апаны берничә көнгә. Илназ китте менә разбираться итәргә. Балыгыз. SMS-ка җибәрергә онытмагыз только. Шаралдан иде. Карта прикреплена к номеру, да?
Гөлтания Хайруллина қолдан қолға китмәсе ярый инде монда. Әллә ни сөйлисең син Фәнил. Инде әйдәгез теманы башка шаракка күчерик. Менә иҗат турында без әле бик аз сөйләштек. Сезнең өйдә утырып иҗатыгыз тукталмагандыр бит. Нинди иҗади процесслар бара сезнең? Яңа җырлар әзерлисезме? Безнең бит инде барыбер дә планнар сәхнәдә тормышны дәвам итү. Һәммәбезнең. Кем җавап бирә башлый беренче? Лилия? Мөмкин. Хәзер бит инде интернет заманы булгач, һәр нәрсәне интернет ашта, дистанцион рәвештә башкарып була. Аранжировщикка әйтеп була, менә ясале дип, уларны ясый да сиңа интернетка, почтага җибәрә. Син аңа акчаны безгә күчерәсең. Шулай итеп, яздыру процессы гына инде бераз авыр дип уйлыйм, чөнки үзеңнең студияң булмаса, җырны яздыру авыр. Барып яздырырга кирәк берәр кайда. Тик менә мин үзем әле күптән түгел генә эзли башладым программалар, тавыш яздыру бар икән телефонга. Бәлки аларны ничектер музыка белән бергә катыштырып сведение ясарга мөмкиндер. Шуңа шундый уйлар белән әлеге вакытта яшәйм. Бер нигә дә карамастан, минем уйламча җырчыларга мөмкинлек бар менә шулай эшләүе. Җырлар яздыру, интернетка чыгару. Шулай. Менә өйдә утыргач, бәребер дә ниндер менә ялкаулык дигән әйбер басмыймы? Чөнки бит инде гел дә кызу ритмда эшләгәннән соң менә гел өйдә утыру үзенә күрә ниндер тискәре апатия. Шундый апатия булды менә беренче вакытны аеруча. Чөнки син шундый кызу ритмга күнеккән кеше, артист кешесе бит инде тигендә, монда нидер очрашулар. Һәм менә авылга кайтып торасың, нәрсә эшләргә белмисең. Башта авыр иде әлбәттә. Хәзер инде шүкер күнегәсең. Кешеләр белән аласың, ярый интернет бар дип тотланасың. Филиус. Можнамы? Мөмкин. Әйдә бер җырлап алыгыз әле, пожалуйста. Җырлап алайда. Әйдә җырлап, Илназ. Әйдә Филиус, давай. Илназ ашап килде ахырсы. Су эчеп килдем, сугына эчеп килдем, ашарга юк. İcat tutulmadı diye soru idi монда. Филиус. Юк, иҗат тукталырга мөмкин түгел. Дөресен әйткәндә, башта әйтләр бит инде бер атна самоизоляция эштән туктатабыз дигән нәрсә булды бит инде. Бер атна чыннан да ул хәтта бераз ял итеп алыйк әле, аз гына бу эшләрдән ял итеп алыйк, аз гына гаилә белән аралашып нитеп дигәндә шулай. Ул бер атна үтеп китте. Кем сөйлесе аны? Илназ кысыла һаман. Юк, гаиләм аралашып алыйк тезрәк кенә ди, мәйтән күптән күргән юк дигән. Аннан соң инде барыбер үзеңне ниндидер эш белән бәйләргә тырышасың, чөнки теге гел ял итеп ятып кына булмый. Һәм уйланырга бик күп вакыт бар. Ниндидер мәгънәле, мәгънәсез эшләр белән кайчагында мавыгып йөргәнбез икән гадәти тормышта. Шушы мәгънәсез әйберләрне тормышыңнан алып кайтырга да вакыт бар, шуны уйланырга да. Ул иҗатка да кагыла. Менә теге иҗатта да ниндидер кирәкмәгән үзеңнең бар көчеңне кирәкмәгән әйбергә юнәлтү. Ансы менә шушы әйберләрне алып чыгарга да һәм бу дөньяда күбрәк кирәкле әйберләр белән, мәгънәле әйберләр белән шөгыльләнергә. Менә шундый уйлар белән дә үзеңне психик психология буенча да аз гына үзең белән аралашырга. Ниндидер анализлар ясыйсың инде. Анализлар ясарга вакыт бар. Менә вакыт күбрәк булган саен вакыт тагын да җитми. Ничектер менә мин шундый ситуациягә эләктем. Менә берничә көн элек уйланып утырган, мин әйтәм, элек нәрсә генә өлгерми идем, әйме вакыт әз иде. Хәзер вакыт күп, таң ата да кич була. Ничектер эштә эшләмәгән кебек вакыт үтә дә китә. Бәлки ул көне буе кухняда булгангадыр инде. Шуның бәлки сәбәбе шулдыр. Ничек шулай хис итәмез берничә көн. Таң ата да кич була дигәннән бер вакыт Әлфия Павзалова мәрхүм сәхнәгә чыкканда бар бит әле теге җыр. Кояш батада кич була, күңелем шатлык белән тула, нурлар уйный тирә-ягымда. Бар бит шул җыр. Күңелемдә язып аталар. Әлфия апа чыкканда инде җырларга хәзер кинәт кенә сүзләрен онытып җибәргән. Ничек башланасың дип хәзер уйлап басып тора икән. Әтегендә вступление уже бетеп бара икән. Бер заман кояш батада кич була урынына таң атада кич була.
Hazır bit indi oңнады дөрес җырламаганын. Әйбәт, дөрес түгел икән. Hazır моның полный буталып киткән. Таң атада кич була, кояш чыкты да җир тишегенә кереп китте шунда. Полыскә чыгып китте. Таң атада кич була дигән. Менә бит анекдотта сөйләдең. Мәсәлән, тормыштан алынган. Минем дә булганы бар шундый кайчагында. Ул барыбызда да булганы бар инде. Чыгасың да бер 10 ел җырлаган да кинәт кенә ак кагаз була да куя сүзләрне унтасың да куясың. Берсендә шулай чыктым да җырлап басып торам. Батырҗан Аресты. Сау бул инде и битте. Әйтәм, нинди сүзләр санап. И китте сау бул инде дуслар, дуслар сау бул инде, дуслар сау бул инде, сау бул инде дуслар, сау. Шулай дип җырлап чыктыңмы? Беренче куплетта тәки шулай җырлап бетердем. Аннан искә төшкәндер бит инде. Икенче куплет искә төште. Ярар, Ул ладно, сәхнәдә түгел, ниндидер бер мәҗлестә булды, теге правительственный мероприятие дип әйтим инде. Хәтта ул вакытта Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов башын күтәреп миңа озак кына карап торды инде. Ул бу дөрес җырламый бугай дигән кебек. Иң мөһиме җырлап чыккансың. Инде. Җәмәгатьләр Илназ бит әле бер генә сорап бирмә, Илназ бит инде ул композитор да. Ничек соң самоизоляция Илһамга комачаулыймы, әллә киресенчә Илһам киләме? Сварка белән ябыштырган вакытта берәр китүмиме? Ничә Илһамга? Сварка белән Илназга илһам киләме ди? Илһамиясе янда бит. Миңа нәрсәгә кирәк инде ул Илһам? Мин бит андый малай түгел. Анекдот искә төште, анекдот. Әйдә сөйлә әле. Анекдот искә төште. Бер мужик өйгә кайтып кергәндә караса хатыны китап укып утыра икән. Хатын нәрсә? Илһам килде что ли дигәч, хатыны караганда, Илһам, чык шкафтан, ит сизеп алды дип әйтә ди. Юк, Аллаһка шөкер, җырлар языла, менә Филүскә дә берне әзерләп маташадыр инде шунда. Әйе. Филүснең потому что зарплат звар, может, не җырлар нигә шулай. Сатып алмас микән җырны дисең менә? Мин ашысы килә. Инде Шулай без бер атна ял иттек башта, музыкадан, бөтен нәрсәдән, җырлардан, аннары нәрсәдер җитми башлагач, Илназ гаражның тырына безнең зур концертный баннерны беркетеп куйды да, аппаратлар чыгып куйды да, һәм без ясадык дискотек. Якын тирәдәге бөтен кешеләр дә биегәндер үзләренең ишек алларында дип уйлыйбыз. Килеп капка шакымадылармы соң бездә кирегә биергә дип? Аларны ишетмәдек. Без чөнки бик каты гына куйдык, музыканы биедек, җырладык, үзебезнең репертуардагы җырларыбызны искә төшердек, кайсыларын өйрәндек шунда. Һәм һаман да шул безнең сәхнә җыелмаган килеш тора. Җылы көннәр көтеп тора. Әйе, җылы көннәрне кабызып җырлап алабыз шулай. Чыкта җырлаган әйме? Онлайн концерт иде бугай, ялгышмасам. Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бахның нәкъ шушы ишек алдында булган дискотек концертыннан хәзер без видео өзек бирәбез. Егетләр, видео әзерме? Бераз гына сабыр итик. Булды. Шул видеоны хәзер тамашачыларга тәкъдим итәбез. Дискотек ишек алдында булган дискотек концерт дип атыйбыз инде без менә, әйме? Онлайн. Онлайн. Мир цветной, своей улыбкой неземной. На славном праздничном перу мы целовались на ветру, и вместе с нами танцевал рожденный солнцем карнавал. Это лето Кастанье на лазурном побережье, лето, где встречал рассвет. Ты со мной, мой самый нежный, лето музыки и грез, и любви не повторить.
это роз, что дарил ты мне, любимый. Соло! Men bir aytib o'tayman hali. Biz endi sizda qo'yganlaringiz o'zlarining Instagramlarida to'g'ri efir olib bora turgandir. Butun sizlarga ayting, agarda so'rovlar bo'lsa, shu to'g'ri efirga jibersinlar, biz ham efirda yong'iratirmiz. Shoybek, agar sizga qiziqli bir so'rov kelsa, o'qig'iz, ham biz ham javob beramiz, yaraymi? Bizda sirlar qachon jig'laysiz deb. Jig'laysiz. Alarga qiziq tugul, ishab tirashibgina o'tirasiz deylar. Менә без бу тапшыруны бөтенебез бергә җырлап матур итеп төгәлләрбез, чөнки безнең гармончыларда гармоннарын көтеп, баяннарын яннарында көтеп утыралар. Фәнил, Илназ, әйеме? Хәзер бит инде, әйе, мин бер генә сорау бирим, хәзер менә бөтен интернетта карасаң, шундый сораштыру бара. Шушы самоизоляция, үз изоляция биткәч, иң беренче нәрсә эшлисез дигән сорау ko'p kishining bitida ko'rganingiz bordir endi. Shunga ko'ra javob berib chiqsangiz, har biringizda mana shu karantin bituga eng birinchi yetib siz narsa ishlayapsiz. Biz eng birinchi anilar yonuna qaytamiz, Cholliga ham Orshag'a. Rahmat, javob qabul etilar, Liliya. Naq shunday qilgan. Ayta Filiz. Ayta Liliya, ayta. Sportzalga chobam, chunki menga shul qattiq aktivlik yetmay menda. Ham endi tirnoqlar tushdi. Sog'liq. Manikюр ясатырга барам deb o'ylayman. To'g'ri, Filiz. Mana go'zal aytmishli, bizda Boshqirdistonga qaytib, ankaylar yonina chunki it bitdi, oshisi kelar. Maygil, Vali Ahmedovni siz nima ishlarga qiynasiz o'zingiz? So'rab berasiz, o'zingiz javob bering hali. Sen mendan Aygilishni javob bering, mayli Aygilishin. Beraylik, Aygil endi ol, naverni, agarda shaharga sразу ruxsat bersalar, naverni sразу chet elga shabir. Aytding sen de siz. Yo'q, chet elga chiqmayman mana. Chet elga chiqqancha birinchi Zangarko'lga qiyinirga baram, shuning xatlisi qiyinirga barasim kela. Ham albatta mana Liliya bilan menda bir tema bizning sportzal ulam sportzalsiz mana shuning xatli yetmay energiyani qo'llanolmay. Shuning xatli sportzal yetmay. Anlayın prem. Jon tili şunda varırga. Bütün energiyasını şunda qoldirib. Bütün kishi javob berib chiqdi. Ilnazgina javob bermadi. Nisharga jina ekan ol. Agarda eng birinchi chiqarsalar, Kivitga borib oshirib olib qaytaring tezgina. Ilnaz, sen tegi boshqa planetada yashagan kibek. Bitta boshladi, o'sha elektrod kerak. Elektrod. Tanil, sen o'zing narsa ishlaysan, birinchi bo'lib. Futbol o'yinskilar bilan tuzib bo'lmaydi. Точно, biz birga o'ynaymiz. Sog'indira futbol yigitlar oralashuv. Sog'indira futbol degan. Endi mana bu izolyatsiya vaqtida onlayn konsertlar beruv modaga kirib ketdi bit endi ko'pgina nashirchilar Instagram osha onlayn konsertlarini beradilar. Mana shag'ishtirmacha albatta rus estradasida onda endi onlayn konsertlarni professional darajada beradilar. Shar kamera bilan endi ularning mumkinliklari ko'proq bu endi shag'ishtira turgan ayb tugul. Go'zal Idrisov ham Ilnaz Baxlarning onlayn konsertlari bo'ldi. Xalq tomoshachi yaratib qaragandir. Ko'p kishi qaradimi sizni Ilnaz? Bizning onlayn konsertdan bergan shuni xiyollanib, ne deb hazırlanib bitgan, eng durustini aytganda, deyib tajriblab da hammada uramda shu plashatkada siz qaragan plashatka uramda ishlamoqchi eganda, hammada lekin o'sha kun buzilib ketdi, salqin aytib jibarish sababli uyga kirdi. Va ishinde ni internetning noshar bo'lishi sababli onchikib aytdim, mana bir qanoatlik olib bo'lmadi. Internet bu hali shu aradan bütün kişi internette oturarlar şu maşallah Sonuçta bizde hazır yine jıllık günlerini kütüyoruz. Vaqda etkençe Allah tilese kolay kursa o'zimizning şu matrub başlatkida jırlab yeb ko'ngil ochirmiz deb aytmoqchi. Do'stlar bilan birga onlayn ko'ngil ochirmiz deb
Tamaşaçılarını kötüp kalabız inде менә. Алла берсе. Аннары соң менә бит хәзер театрлар инде куллана башладылар, түләүле онлайн спектакльләр бирәләр. Мин инде менә бер спектакльгә түләгән идем акча, кызганычка каршы карый алмадым. Менә шул интернет проблемасы аркасында, чөнки бөтен кеше хәзер интернетта утыра. Ул минем гелдә туктап алды да, аннан инде мин бөтенләй сүндердем, башка вакытта карармын дип. Сезнең менә шундый планнарыгыз юкмы, ничектер түләүле концерт итеп оештырырга? Чөнки чынлап та бит инде керем юк хәзерге көндә. Ашыйсы килә. Яшысы килә. Килеп чыгыр микән менә шундый түләүле, яхшы итеп эшләп концертны, түләүле концерт эшләп, аның файдасы яисә кереме булыр микән? Белмим, юктыр. Безгә туры килә торган әйбер түгел ул. Бушлай булса гына карыйлар безнең халык дисең менә. Инде бушка Монда бит әле артистлар гына түгел, монда бит бик күп кешеләр эшсез калды. Кемнедер эштән кудылар, әйбәттә. Кемдер мәҗбүр иттеләр. Кайбер кешеләр чыннан да хәзер ризык алырга да, ашарга алырга да акчалары юк. Аны да теге понятно, артистлар да эшләми, актерлар да эшләми, берсе дә эшләми. Менә бу четерекле сорау инде дөрес әйткәндә. Ләкин руслар әйтмәшә попробовать можно инде. Анда инде теге попробуешь та шунда билгеле була инде. Ничек халык кызыксынамы хәзер концерт барырга кызыкмы? Әллә инде ризык турында, ашарга турында, балалар турында уйлармы? Менә аны эшләп карамыйча белеп булмый. Менә концертлар ягыннан бит әле андай булганы юк түләүле. Инде татарча спектакльләрне без хәзер түләүле онлайн түләп онлайн карый алабыз. Миңа калса бик уңай яхшы күренеш. Чөнки чынлап та менә спектакльне бит әле онлайн күрсәтер өчен ул инде шулай ук бит чыгымнар сорый. Анда бит күпме кеше катнаша, ул бит күпме хезмәт. Лилиянең фикере бар икән, тыңлыйрар Лилиян инде. Күпкенә кешеләр инде теге вебинарлар оештыралар бит инде, алар түләүле. Күп вакытта минем уйлавымча артистларның хакы бар, түләүле концерт ясарга, аны оештырып та була. Тик хәзер менә шундый авыр заманда кешегә психологик яктан бик авыр. Миңа бик күп язалар кешеләр, рәхмәт сүзләр язалар, мәсәлән, кызыклы видеолар, юморлы видеолар урнаштырган өчен мәсәлән, алар ниндидер позитив алалар. Аларга җитми, шундый рухларын күтәрергә нәрсәдер. Шуңа күрә менә шундый онлайн бушлай концертлар булса да, минем уйлавымча халыкка бу шундый зур бәхет халык өчен. Чөнки кешеләр квартирада торып үзләрен кая куярга белмиләр. Минем уйлавымча бу мин монда бик зур проблема күрәм һәм ярдәм күрсәтергә телим менә кешеләргә һәм да әйтәм, менә шундый онлайн концертларның булуы бик яхшы күренеш минем уйлавымча. Рәхмәт. Юк, онлайн концерттансы Лилия аңлашыла. Бу менә түләүлеме, түләүсезме, менә шуның турында сүз бар инде. Хәзерге вакытта кешегә бик авыр инде, әлбәттә, ашарга алырга да кайбер кешеләрнең акчасы юк. Оештырып карарга була дип уйлыйм. Кемнәрнең мөмкинлеге бар, алар килеп карый. Мөмкинлеге булмаганнар инде карамый дигәндәй. Тик шулай каралап, сөйләш дигәндәй, шулай да оештырырга кирәк дип уйлыйм. Әлбәттә, түләүле бик төпле фикер булды бу. Түләүле итеп эшләгән чиракта аңа бит инде чынлап та аның чыгымы да булачак, хайран күп кенә, чөнки син инде Instagram каршында гына җырлап тора алмыйсың. Бу чиракта инде чакырырга кирәк булачак видео операторларны, аны матур итеп тулайын профессиональ дәрәҗәдә җиткерергә тиеш буласың. Син инде күпмедер чыгым чыгарып, аның кире кереме булмаса, шулай ук инде ул бик күңелле түгел бит инде. Әлбәттә, рисклы эш. Шулай. Инде менә шулай бик матур итеп рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз. Фәнил, синең тагын сорауларың бармы? Мин сорауларым юк, минем бер генә моментны ачыклыйсы килә. Менә мин монда бу без сезнең белән сөйләшә торган приложениедә шуны аңладым. Монда бер кеше сөйли башлагач, башка кешеләрнең тавышларын бераз әкренәйтә икән. Шуңа күрә без кызганча каршы, миңа калса бөтенебез дә эфирда инде булса җыр башкара алмыйчакбыз. Шуңа күрә тәмсиллектән просто суефа ясарга да бер нәкъш җырласын. Безнең вакыт бит шикле түгел, әйдә, бәлки чиратлап теләк белдерүчеләр булса. Гүзәл бит инде әйтте, монда язалар ди кешеләрне нишләп җырламыйсыз дип. Чөнки барыбер безнең эфирда инде артистлар булгач, җырчылар булгач барыбер тамашачы да инде нидә булса җыр башкарылыр дип. Шуңа күрә менә кызганча каршы шунысы ишетен, мәсәлән, Илнас уйнап,
Филус жырмый olmaz кебек тоела миңа. Безнең бу предложение андый мөмкинлек бирми бугай. Шайда тырышып карарга була. Фәнил, әйдә чиратлап. Килеп чыкмый алай. Чиратлап җырласыннар, бер куплетны бер кеше җырлый. Икенче әгәр дә ул җырны белә икән, башкасы ул икенче куплетын җырлый. Әгәр дә инде ул җырны белми икән, икенче куплетнан ул башка җыр башкара. Һәрберегез берәр җыр башкарып чыкса да була. Ничек эшлибез? Татар халык җыры колтык астым типләде. Пятница. Әйдә, киттек. Кем икенче куплетын белә? Җомгамы? Пятница. Күз белергә тиеш. Әйдә киттек. Alma sese gittirle, başkalarına güzine salımın seni görgenle. Alma aşkları, sayri sandı başları, sayri sandı başları. Aferin. Они жирные дальше. Almadım tügerregin. Hazır minni uylim miken mehabet kübellegim. Alma ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı. Aferin. Следующий. Ливия Хайруллина. Каршы алыгыз. Мен бу җырны бик җырлаган юк. Башкасын җырла. Алма. Башкасын җырла Лилия. Alma bitul tügerek, şu tügerek işlerinde eşik dostları birgelep. Koluma kaşları, sayri sandık kaşları, sayri sağındıra başladı. Menevit. Җәмәгать, менә безнең Фәнил Вакасов бит әле ул бик оста алып баручы гына түгел, хәзер инде ул җыр ягына да бик тирәнтен кереп китте. Бик көчле генә клиплар төшерә бит инде, Аллага шөкер, Фәнил әйме? Син дә баяныңны тотып җырла инде. Бер дебют булсын. Әйе, менә Instagramга берничә җыр язып куйган идем. Кешеләргә бик ошый. Конечно, җырлар бетте. Илназ бак берәр яңа җыр язып бирмәс микән? Әйтте бит инде онлайн түләп була диде. Әйе, картасына җибәрәсе булыр инде. Әйдә, Фәнил, җырлар берне. Без көтәбез сабыр гына. Güzel İdrisova bir-iki matur şiir sözler sözler yazıp koygan mında tez gene. Сөйли торсын әйдә, җырлый торсын. Әйдә, сөйләмин пока репетициясын. Җырла ягъни. Bütün dünyada karantin, bütün kişide iyide. Bugün biz turu itirde kuşalığın siz bizge. Alma ağaçları, sayri sandık başları, sayri sağındıra başları. Online'da görüşemiz, живой görüşsek iyide. Sağındırdık anı, bir sağındık biz sizinle. Alma ağaçları, Sayri sandık başları. Aferin. Инде Фәнил. Мондай позитив киткәч инде позитиврак җырларга кирәктер дип уйлыйм. Мин кызганычка каршы теге кеше җырлата алмыйм. Шул үзем уйлап, үзем җырлый гына алам. Шуңа күрә бер көнне Instagramга җырлап куйган җырны җырлап карыйм әле. Зәйтүнә ибадалар просто берне күтеп. Olmaz Hamdin'in jırı. Besine kalmadı yaratan. Avuşumda balılarga bindi taşıdan. Dinde jırı dinde sayrimsi akışılık.
Ungerine kerek bulunup sayrar kış buldan. Zey, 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 yürek basılmışım. Ziffatlarım canım canaşım. Zey, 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 yürek basılmışım. Ziffatlarım canım canaşım. Zey, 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 yürek basılmışım. Ziffatlarım canım canaşım. Zey, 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 yürek basılmışım. Ziffatlarım canım canaşım. Aferin, aferin. Sızgırular, kışlık kuşa bular bunda hazır bizden ayma. Men jırlap durmayım indi. Men jırlap durmayım indi. İkinci tapşırığa bir kışlı etip әзерләнермен jırlar qala birsin. Aygül, sen mana как раз sport zal tuda deganing bek sog'indirib, davay biyib ko'rsat. Biyib ko'rsat olmayman menim chunki mana shibiq. Ishtimalar butun. Yo'q, menim shibiq bit, menim tovush mana bora mikrofon aşa. İkinci birga da әзерләнәм, jırlarga da әзерләнәм Allah birsa. Endi Менә шундый матур итеп күңел итеп сөйләштек, әңгәмә кырдык, үзегезне күргән кебек булдык. Күңелләр шуның хәтле күтәрелде. Шушы позитив нотада без инде тапшыруны төгәлләрбез. Бу тапшыру безнең без иде дип атала. Инде яңадан искәртеп үтәм. Һәм тапшыру безнең атнага 2 тапкыр эфирга чыгачак. Ул дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне кичке сагат 7дә туры эфирда. Кунакларыбыз күп булачак, Алла бирсә. Безнең белән бергә булыгыз, аралашып торыйк. Фәнил? İlnaz'ın aytır sözü var. Bütün kişiге de sağlık, selametlik dilik. Jigitler, kızlar, kim etmiş ibarızlar da rahmet. İş maşakkatlarınızı taşlap, mana şulay tirip matur itirip turu efirlar hazırlaganınızga. Da, mana şulay, yeni. Allah tilese kılay kursa, действительно bu dünya vaziyetleri bitip, matur itirip, indi birge kim etmiş живой, tirik iliş kuruşup, ışıraşıp, aralaşırga nasip ettin indi. Bütün kişiге sağlık, selametlik. Özünüzü saklağız, ide oturağız. Amin, amin. Amin, amin. Filus? Filus qaytib ketdi, по-моему. Beymanda. Filus, senin de aytır fikirlerin vardır belki. Бар әлбәттә. Минем уйлавымча барысы да яхшы булыр. Бу вирусны гына инде сугышларны, инде авыр минутларны җиңеп чыккан безнең халык бу вирусны гына җиңеп чыгар дип уйлыйм. Шундый яхшы өметтә, изге гамәлдә калам. Алла бирсә безнең очрашулар тизрәк насип булсын иде. Шуннан да кеше бер-берсез birsin ayrım yaşap bulmuyor iken ol. Barı birden bulurga gerek, birbirinin halini bilirge gerek. Barı tek pozitif emosiyalar birbirine bulay getirge gerek diye bileyim. Mana şulay ümit bilen yaşayık, ümit kişini yaşatadı. Rahmat. Liliya? Dostlar, biz birge, bizning internet var, hem inde bor kişiga da tilim ko'ngil ko'tarinchiligi. Ko'ngilda mana quyosh bo'lsin, shunday sori tuslar bo'lsin, shod ko'ngli bo'lamiz. Borisi da yaxshi bo'lsin, istamsov kulishirga yozsin. Baribizga da mana shulay. Biz sizin barınıza da like koyarız, like. Like. Rahmat sizge vaqtingizni bizim bilan ham Biz TV kanalini tomoshachilar bilan bo'lishganingiz uchun. O'zingiz de eson sog' bo'linglar. Tire ko'rishlar nasib etsin Xudoy. Amin, шулай булсын. Күзгә күз карашып аралашырга насыйп булсын. Менә шушы зәхмәтләрне тизрәк җиңеп, сәхнәләрдә чыгышлар ясап, концертлар белән тамашачыларның күңелләрен күреп, матур итеп, якты дөньяның рәхәтен тоеп яшәргә ясын. Бүгенгә сау булашабыз. Әйе, амин. Без өйдә бергә булыйк, аралашып яшик. Бүгенгә без өйдә. Сау булыгыз, дуслар.